Hürmetlen milletteşler. Buldur şuşu meydanda Saban duylar girli idi. Emine bugün biz sizni şin küngülden Saban duydan Sümbüle'ye kadar deyip atalgan Beyrem şarasına şakırabız. Qaynar, selamlıyız sizni. Добрый день, дорогие друзья, зрители и гости! В связи с пандемией и ограничительными мерами мы рады приветствовать вас в новом онлайн-проекте, который называется «Виртуальный праздник от Сабантуя до Сымбыля». Bugün bizde Beyrem, Saban duydan Sümbüle'ye Rahim etiniz! А сейчас, дорогие друзья, поздравления губернатора Ульяновской области Сергея Ивановича Морозова. Дорогие друзья, добрый день. От имени правительства Ульяновской области, от имени жителей нашего замечательного региона и, конечно же, от себя лично, тепло и сердечно поздравляю всех вас с замечательным национальным татарским праздником Сабантуй. Сабантуй – прекрасный народный праздник, корнями уходящий в глубокую древность. Праздник, который объединяет, сплачивает, поднимает национальный дух, дарит всем хорошее настроение, несет в себе ощущение радости и любви, и прежде всего, конечно, к труду, ожидание хорошего урожая. Веками на берегах Волги и на нашей симбирской ульяновской земле бок о бок живут и трудятся представители разных народов и вероисповеданий, между которыми издавна сложились крепкие дружеские отношения. Весомый вклад в развитие родной земли внес каждый из проживающих здесь этносов. И, безусловно, достойное место среди них принадлежит татарскому народу, второму по численности в России и в нашем регионе. Татарский народ трудолюбивый, талантливый, верный своей родине, бережно относящийся к национальным традициям и культуре. Всех вас отличает серьезное отношение к делу, упорство, радушие и гостеприимство. Не случайно среди вас много успешных бизнесменов и фермеров, благотворителей и меценатов, известных деятелей экономики, политики, науки, образования и здравоохранения, культуры и искусства. Имена выдающихся представителей татарского народа носят 5 улиц города Ульяновска. А памятники в их честь установлены не только в областном центре, но и в ряде муниципальных образований. Сегодня мы празднуем областной Сабантуй. Празднуем в непростых условиях. Заботясь о здоровье людей, нам, к сожалению, приходится проводить его в виртуальном формате. Но я уверен, что мы не только сохраним общую атмосферу этого прекрасного праздника дружбы и труда, но и привлечем к участию многих наших добрых друзей из Татарстана, либо из других регионов. В этом году праздник называется Сабантуй 45-го и посвящен 75-летию победы в Великой Отечественной войне. Мы никогда не забудем героический пример истинной дружбы и сплоченности, когда в годы Великой Отечественной войны
многонациональный советский народ встал на защиту своей родины, отстоял ее свободу и независимость. Татарское национальное сообщество подарило нашему региону 9 героев Советского Союза, 4 героя социалистического труда, 3 полных кавалеров Ордена Славы. Тысячи и тысячи были награждены боевыми орденами и медалями. Это еще раз подчеркивает лучшие качества татарского народа: любовь к родине, верность, отважность и честь. Дорогие друзья, ни один сабантуй не обходится без того, чтобы мы не поблагодарили людей, которые добросовестно трудятся на благо нашего родного края. Ведь благодаря их стараниям на нашем столе всегда душистый хлеб, свежее молоко, вкусное парное мясо. Сегодня мы встречаем праздник плуга с более чем достойными результатами. В настоящее время наши аграрии собрали более 1,5 миллиона тонн зерна. Полученный результат уже значительно превышает внутреннюю потребность области и позволит успешно реализовать свой экспортный потенциал. В лице наших знатных земледельцев: Самата Султановича Насырова, руководителя Алга Чердаклинского района, Рафиса Саидгалиевича Айнединова, директора агрофермы Абушев Ульяновского района. Я от всей души приветствую и сердечно благодарю всех работников сельскохозяйственной отрасли нашего региона. Низкий поклон всем работникам сельского хозяйства и самые теплые слова благодарности. Друзья, с вами, представителям татарского народа, всегда приятно иметь дело. Вы надежные партнеры, вы надежные товарищи. В лице председателя исполкома Ульяновской областной татарской национально-культурной автономии Рамиса Фаруковича Сафина от всего сердца благодарю всех, кто принимает участие в работе по совершенствованию и гармонизации межнациональных отношений, по сохранению, возрождению и дальнейшему развитию культуры, национальных обычаев, традиций. Также хочу отметить большой вклад в общую работу Рифгата Фазуловича Ахмедулова, почетного гражданина Ульяновской области, заместителя председателя исполкома Ульяновской областной татарской национально-культурной автономии, Исхака Хасибуловича Халимова, главного редактора газеты «Эмет», Лилии Фаэтовны Богдановой, главы муниципального образования Старокулатинский район, председателя татарской национально-культурной автономии Старокулатинского района, Фаниса Хатиповича Забарова, председателя татарской национально-культурной автономии замечательного города Димитровграда, руководителя Федерации национальной спортивной борьбы «Куреш». Я искренне признателен представителям татарского народа за то, что вы смогли достичь высочайших результатов в непростом деле сохранения и укрепления национального языка и культуры. Сегодня на территории Ульяновской области в 164 школах около 4600 учащихся изучают татарский язык и культуру татарского народа. А преподают татарский язык и литературу 85 учителей школы региона. Активно работает Центр татарской культуры. Действует Музей образования и культуры татарского народа Симбирского Ульяновского края. Принимают зрителей и посетителей татарские театры и молодежные клубы. Издаются татарские национальные газеты «Эмет», «Кумяк-Тюч». Печатаются книги татарских поэтов и писателей. Выходят любимые многими телевизионные передачи «Чешме». Проводятся дни татарского языка и культуры во всех муниципальных образованиях региона. Кроме того, вы организовываете яркие праздники, познавательные форумы и конференции, фестивали и олимпиады для учащихся, съезды учителей татарского языка, а также конкурсы для них, в том числе и «Учитель года» по родному языку. Большое вам спасибо за такую деятельность. Дорогие друзья, еще раз поздравляю вас с замечательным праздником и желаю вам радости, счастья, успехов во всех добрых начинаниях и, конечно же, здоровья, благополучия, семейного уюта и душевного тепла. С праздником вас! Tıyağın şirket değmezsen şildir
tezrek hayırga Avvala başında yigit ne var Balık gidip dura Saban duyda sınalı Battır yigitler kışı Balı telli talyan garmon Berinci kilgen yigit işin Balı telli talyan garmon Berinci kilgen yigit işin Paramı bölgen ağa Saban duyda sınalı Battır yigitler kışı En sılı kızın yüreği Berinci kilgen yigit işin En sılı kızın yüreği Berinci kilgen yigit işin Дорогие друзья, кадерле дуслар, Ульяновская область – многонациональный регион, который бережно из поколения в поколение сохраняет свои традиции и культурное наследие. В Ульяновской области сложился ряд календарных праздников, которые мы с удовольствием отмечаем ежегодно. И несмотря на пандемию, мы не потеряли нашу традицию встречать, отмечать, проводить лучшие национальные праздники. Только в Ульяновской области есть День дружбы народов региона, которые населяют наш замечательный Симбирский край. В этом году практически все мероприятия проходят в онлайн-формате. Но мы рады этому формату, потому что он позволил привлечь огромную аудиторию не только жителей Ульяновской области, но и наших друзей из Приволжского федерального округа, из многонациональной огромной страны Россия. Мы провели уже праздник Акатуй, праздник Шумбрат. И вот сегодня я поздравляю всех с праздником, к которому мы очень долго готовились, праздник Сабантуй. Но он тоже проходит в необычной форме и называется «От Сабантуя до Самбеле». Я надеюсь, что многомиллионная аудитория присоединится к онлайн-просмотрам и вспомнит лучшие традиции татарского народа. Я желаю всем крепкого здоровья, успехов, благополучия. С праздником! Бейрем Белен! Tırmış matur, kaderin bilgen kaka. Azınmasa mehebbetin, yüzleyip türlü yapka. Almaları, şiirleri, yazımda çiçek ota. Anlaşıp birge yaşa.
Anlaşıp birge yaşayıp ömürne zınayda. Almaları, şiyeleri gözümde çiçek orta. Anlaşıp birge yaşayıp ömürne zınayda. Anlaşıp birge yaşayıp ömürne zınayda. Ömürne zınayda. Быйылгы вазiyat аркасында безнең ел буе көтеп алган Сабантуй бәйрәмен без үткәрә алмадык. Әмма ләкин безнең татар мәдәният үзәге белән берлектә уртак проектыбыз барлыкка килде. Ул Сабантуйдан Сөмбеләгә дип атала. Әлеге проектны безгә финанслауда Ульяновск өлкә хөкүмәте, Ульяновск өлкәсенең губернаторы Сергей Иванович Морозов ярдәм итте. Һәм әлеге проектта без Сабантуйдан алып көзге Сөмбелә бәйрәменә кадәр башкарылган эшләр турында сөйләдек. Шулай ук бу Сабантуй бәйрәмендә булган бөтен уеннарны, бөтен ярышларны да без шушы проектка кертергә тырыштык. Сөмбелә бәйрәме ул төрки халыкларының иң борынгы бәйрәмнәренең берсе. Ул кырларда, бакчаларда уңыш җыеп алынгач уздырыла торган бәйрәм. Шуңа күрә Сабантуйдан Сөмбеләгә дигән әлеге бәйрәмдә дә сез менә шушы матур мизгелләрне күреп китерсез. Чөнки көз көне безнең татар халкы уңышлар җыеп алгач бәйрәмнәр уздырган, яшьләрнең никахлары укылган, туйлар уздырылган. Шуңа күрә дә көз муллык бәйрәме. Менә шушы муллык бәйрәмен без бүген сезгә дә күрсәтәсебез килде. Барыгызны да менә шушы Сөмбелә, Сабантуй бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйм. Ходай Тәгалә безгә киләсе елга кулга кул күрешеп, кочаклашып, Сабантуй мәйданнарында кабат очрашырга язсын иде. Kışkayım karların Akbısada eşi bilmegin eylerim Sabır yüreğimde Novalasa yazlar İleride bulgunlar kaderlerim Koysunlar, koysunlar, koysunlar Kırpazları Sağınam, sağınam, sağınam Min yazlarını Jifanlı belem kiler o yazlar Gönüldeki kızlarım silgip girdeme Kasuğumda aksalar Borbuğan sağışlarını Yürekemine vahu iterme Koysunlar, koysunlar, koysunlar Kırpazları Sağınam, sağınam, sağınam Min yazlarını Yüreğimde yalda bayıl kışkayım karların Akbısada eşi bitmegin eylerim Sabır yüreğimde Davalasa yazlar Öleride muğammer kaderlerim Kaçsınlar, kaçsınlar, kaçsınlar Kırpazları Sağınam, sağınam, sağınam Min yazlarını Kaçsınlar, kaçsınlar, kaçsınlar Kırpazları Sağınam, sağınam
Бүгін біз Сабантуй тарихын, milli yılalarımızı isке düşürürüz. Elbette temli riziklar pişirisirin de biliriz. Kıskası, gün devamında bizden bilen buluruz. Barısını da yüzünüz bilirsiniz. Лилия, вот наши традиции и обычаи передаются из поколения в поколение, а народные праздники способствуют их укреплению. Например, деревенская молодежь собирала подарки для победителей конкурса и батыра праздника. И вот, это были вышитые салфетки, полотенца и многое другое. Отрадно, что эта традиция сохранилась и по сей день. Өлкә татар мәдәният үзәге ел сайын авылларда Сабантуйлар барган көннәрдә җигүле атлар белән бәйрәмгә бүләкләр җыюны оештыралар. Халык телендә сөлге җыю дип аталган еланың узган еллардагы матур мизгелләре әле дә күпләрнең хәтерендә сакланадыр. Дөресен әйткәндә, моннан 20-25 еллар элек мәдәният үзәге әлеге матур еланы кайтару буенча бер омтылыш ясап караган иде инде. Бүгенгесе икенче омтылыш. Оештыручыларның әйтүенә караганда, киләчәктә бу гадәтне ныклап традициягә кертәчәкләр. Чыннан да, бар тик Сабантуй алдыннан гына була торган әлеге матур еланы халык көткән. Чөнки ул аларның балачак, яшьлек хатирәләре белән дә бәйләнгән бит. Әти белән без ат белән бара идек, иртә белән печән чаба идек, атка сәгать 3-ләрдә инде икитә идек чүпрәлеге. Хезмәт ветераны Нургали абый Минкин Сабантуйга бүләккә дип нәсел әтәшендә кызганмаган. Багана башыгызда әтәчегездә юктыр, әтәштә күйләп куйдым мыни үзегезгә. Ой, бүләге, бигрәк матур, кар әле, бүләкләре кабул булсын дип бер биеп алыйк әле. Yaşayıp gittim takıda. Şul vakıda armaya gitkinçe avulda ziyalar idi, bilekler ziyalar idi. Şunday matur idi, at bile, garmon bile ziyip biriydik barımızda. Ziyalar idi, bartanlar üzüme ziyip birdik. Шыңлы районы Кеше авылында туып үскән Кылар апа әнисеннән калган тукып эшләнгән борынгы сөлгене мәдәният үзәгенә бүләк итте. Туган абыемның Сабантуйында капчык җыеп кайта торган булган шундый бүләкләр, шуның берсен бүләк итәм. Кызганыч булмадымы? Кызганыч булмады. Иде булмаганнар үзләренең капкаларына элеп калдырганнар бүләкләрен. Шәһәрнең икенче урамында исә сөлге җыючы егет-кызларны мул өстәлләр әзерләп көткәннәр. Бактың исә бу аларның урам бәйрәме икән. Ике бәйрәм бергә туры килде диялар. Шундый традиция biz bütün урам белән җыелышып урамда чәй ичәбез. Ә быел инде туры килде безнең шундый бәйрәм, сөлге җыюда шу бергә туры килде. Бик кызыклы бәйрәм. Шунсы игътибарга лаек. Соңгы елларда өлкәнең татар мәдәният үзәге Аккалпак оешмасы белән берлектә халкыбызның борынгы гореф-гадәтләрен, йолаларын кайтару буенча зур эш алып баралар. Бүгенге чарада шул максатларны күз уңында тутып уздырыла. Бу бәйрәмгә без махсус балаларны алырга тырыштык, күреп калсыннар дип, үзебезнең матур уеннарыбызны уйнаттык, түбәтәй уеннарын, агым су уеннарын күрсәттек, балаларга бик ошады. Төбәкнең татар милли мәдәни автономиясе халкыбызның бу матур йоласын алдагы елларда авыл районнарында да уздырырга ниятли. Элеккеге еллардагы традицияны дәвам итеп, Аккалпак оешмасы кызлары ел сайын әби-әниләрдән калган сөлге, кулъяулык, искәтер чигү серләре белән яшь кызларын да таныштыралар. Аларны чигәргә өйрәтәләр. Бәйрәм алдыннан гына алар кабат бергә җыелдылар. Сөлге чигәме ефәк җепләре белән йөрәк хисеме салып җырыма. Nasip olsa idi bu büləgim Meydanlarda güngəni batırğa. Kızlar alıp kelgen silgeler arasında bir silgi var. Şol silgini koluma algan sayın менә энем китеп көтеп торамын. Бу минем бик кадерле silgi. Бу Сабантуй батыр silgесе дә түгел, бу минем әниемнең истәлеге. Менә шул карыйм да әнәнең яшь саклары исенә төшә, ул бит җан җылысын биреп шул бизәкләрне төшергән. Шуңа күрә миңа бик истәлекле бу, бик истәлекле. Оныкларым да саклар дип өметләнеп калам. Әйе шул балалар, беләсезме? Элек заманнарда безнең чиккән silgиләр һәр вакытта да түрдә булган, бәйрәм күрке булган. Туйларда һәр вакыт атларны менә шундый silgиләр белән бизәгәннәр. Сабантуй батырына да һәр вакытта да аның җилкәсенә менә шулай иттереп чиккән silgilәр такканнар. Элекке әбиләр безгә әйтәләр иде. Silgеңне сындык төбенә куймагыз, сарга яй. Хәзер сындык төбендә калды татар silgisi.
Иркине, сындык типlerinde yatmıylar hazır ol silgiler. O silgilerini alabız da biz, şigu usulların irenebіз de. Özümüz de şulay şigip kiyimler kiyebіз. Bizge korap yeşiller de kızıgıp, kollarını şımartıp bitirdiler indi, şigebileler hazır. Kızlar ayda güzeli, şigu, hünerinin tarihine kuş salıp alıgalı. Tatar halkının bir gümür-gümüründe üç tübeklerinde her tübekinin üzerine göre ayrım şigu usulü bulgan. Mine bizim Kazan yaklarında o şuma şigu dip atala. Mine qarab turasız, көз белән караган чагында да, кул белән сыйпаган чагында да аның күләме бу күренми беленми. Чөнки бизәкләре шигү үслегенә бик матур гына ялышып китә. Бүтән төрле ысуллар хәзерге вакытта алар берничә төрле. Әйтәләр инде декоратив формасы диләр, ишеткәнегез бардыр. Инде без аны гамәли шигү дип әйтәбез. Менә мин бер сезгә матур шигү үлгесе күрсәтим әле. Менә шушында табигать, шушында чәчәкләр үсеп утыра, шушында кошлар сайрый. Менә бу инде шул ысулның исеме декоратив гамәли дип атала. Аннары менә шушында бик матур гына орнаментлар белән эшләтә торганнары бар инде. Безнең Казан якларында алар тоже бик кулланылалар, бик күп итеп кенә. Орнамент дигән сүз грек сүзеннән ул инде бизәк дигән сүзне аңлата. Менә берничә бизәк төрләре группа булып кабатланып китә икән, шул вакытта орнаментлы матур шигү килеп чыга. Әнә бусы кызлар безнең инде сем берничәләренең аерым төр бер шигү усулы. Менә канва дигән шундый тукыма алынган, һәм шул тукымага бурмалап, алар инде крестиклар белән дип атаганнар. Шушындый яңа төрле усул хәзерге вакытта киң җәелеп калган. Чөнки татар якларында бер төрле усуллар, монда әзрәк кенә рус менталитеты кирип киткән. Шуңа күрә аларның өлгеләре мишәрләргә катнашып киткән. Мин дә Сабантуй батырына биргем кели сезгә. Кызлар беләсезме, бөтен дөнья Татар конгрессы игълан иткән конкурста безнең ак калфаклар теләп кушылдылар, бөтен районнардан силгеләр җибәрделәр. Менә бу силгебез, Сембер дигән силгебез Татар конгрессына китә Алла бирсә. Бүген безнең бәйрәмебез Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышлана. Дорогие друзья, в этом году активисты Татарской национальной автономии поздравили ветеранов войны и тыла Ульяновска и Ульяновской области. Мы гордимся нашими героями. Низкий поклон вам, ветераны. Uzun yıllarda Büyük Vatan Soğuş hem tıl veteranlar bilə şıraşu beyramları məktəblərdə xətir kişələri uzdırıla, məşitlərdə yau qırında yatıp qalışlarının ruhuna dua qılalar idi. Qızğançqa qarşı bu yıl bu şaralar başqa formatda uyuşturuldu. Jüngü yaulab qaytqan veteranlarga Ulyansk өлкәсе gubernatoru Sergey Ivанович Morozovdan qutlау xatlarının həm büləklərini karantin günlərində Tatar avtonomiyası vəkilləri soğuş həm xizmət veteranlarının, soğuş çırı balalarının ilərinə eltib tapşırdılar. Birinci toxtalış tanılğan cəmiyyət işliklisi Asiyapa Mülükova iyində. Ol naq mənə soğuş başlanğan günni 1941 yılının 22 iyununda dünyaya kile. Ani aytaydı, ey kızım, sen tuğa çok benim bəxtli ettin dediriye. Amin soruyordum, ne diyebizsiniz? Ne çıkmayın, sen tuğa çok bəxtli ettim ekensin degenim. O da ayta, sen bulgaç beni akkup kazırga jibermediler. Akkup kazırga dip aytaydı. Şirattagı toxtalış Ulyansk şəhərində yaşayışı Rozanyapa bilan Xabiravi Vahitov ailəsində. 9-cı distəsini vaqlauçı bu iki xizmət veteranlarının xizmət stajları 50 yılğa yaxın. 84 yaşlı Xabir ağa zoq yıllar başda Ulyansk it kombinatında, sonraq emək zavodu direktoru bolğuşlu. Bala şaqları soğuş yıllarına to'g'ri kelganlikdan, ular bugungi motor turmushining ta'min bilib, har tug'an kunga suyunib yasharga kerakdilar. Şiratdagi veteran Boshqirdistonda tug'ib o'sgan, bugun Ulyanskda g'imir etuvchi Buyuk Vatan so'g'ushi veterani Saydil Sharifovi Mulla Muhammadov. Qordan palat kishlaybizda oslarga boshqa shinellarni jiyabid. Ayıkısan jiyabınlarga. Va shulay ulmay shuvit qoldik. Saydil Sharif ağa indi 90 yağın uzib ketsə də, özü biz isen çaqda soğuş mehnetlari turunda həm jеңүнің nindi yo'g'altular aşa kelganin yaş boğunğa silab qoldırası idi deydi.
Жыр мыңнарыбызға үрелеп құтлаулар девам ете. Хәзер безнең белән элемтәдә Казаннан өлкә татар автономиясе җитәкчесе Рәмиз Фарукович Сафин. Рәмиз. Шуннан да менә без хәзер Казан шәһәренең үзәгендә Татарстан Республикасының төп мәйданы, Ирек мәйданындагы Бөтендөнья татар конгрессы бинасы янында безнең артыбызда гына Бөтендөнья татар конгрессы бинасы һәм безнең әңгәмәдәшебез дә Бөтендөнья татар конгрессы рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров. Менә халкыбызның бик күп милли бәйрәмнәре белән бер рәттән Сөмбелә бәйрәме ул аерым урын алып тора дип әйтергә кирәк. Чөнки ул көз аенда уңыш бәйрәме итеп санала. Әлбәттә, ул инде бәйрәмебез безнең онытылып бара, ләкин менә сезнең тарафыннан, Ульян өлкәсе тарафыннан, Татар милли мәдәни автономиясе тарафыннан бу безнең милли бәйрәмебезне аерым менә шушы бәйрәм форматында уздыруыгыз, виртуаль форматта уздыруыгыз ул бик тә кирәкле эш. Уңыш бәйрәмендә зурдан кубы без әйтә алабыз, чыннан да менә икмәкләребез дә, Аллаһка шөкер, менә табыннарыбыз мул. Һәм менә уңышка ирешкән халкыбыз менә шу мул табыннарда әле озак еллар буена бергә очрашып, милли мәсьәләләрне хәл итәргә язсын. Ушлашмыйча яшьлегем, ачып инең ишеген, утырыпмы салларга, китте әллә кайларга. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Кышытмыйча суытылмас, саллар тукталып тормас, җил еракка озатыр, мине кемнәр юатыр. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Басып тегә ярларга, карыйм аккан суларга, яшьлегем әли булды, саллар белән югалды. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас,
кышлар кебек кирәйләнеп кайтмас. Сайлар кышлар кебек кирәйләнеп кайтмас. Сайлар кышлар кебек кирәйләнеп кайтмас. Кадерлі достар, от души поздравляю всех ульяновских татар с праздником урожая. Поздравляю людей, чьи руки каждодневно трудятся на развитие нашего региона. Желаю всем крепкого здоровья, чтобы благополучным и счастливым был каждый ваш день, а каждый час был наполнен радостью, успехом и позитивом. Желаю больших достижений в делах, хорошего урожая, большого приплода и стабильного дохода. Котлебис, бехетле, булагис. Безнең белән кабат туры эфирда Казан. Тыңлыйбыз сезне. Менә шуннан да без менә халкыбызның борынгы сөмбелә бәйрәме турында Татарстан Республикасының халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Илдусович Шариф белән сөйләшәбез. Чынлап та менә бу сездә дә шундый бәйрәмнәрне яңарту барадыр инде уймы менә бездәге кебек. Бу очракта без сезгә бераз кызыгып карыйбыз, чөнки сөмбелә бәйрәме Татарстанда да, илебезнең башка төбәкләрендә дә, бөтенесендә дә сакланмаган. 2нче елының уңышлы тәмамлануы, Аллаһ Тәгаләгә, табигатькә рәхмәтле булу, ул үзе бер матур гамәл бит инде. Шуңа күрә сөмбелә ул башка өлкәләрдә дә кире кайтса матур булыр иде. 2нчеләргә дөньяның тоткасы булган, өстәлнең муллыгын тәэмин итүче кешеләргә рәхмәтле булу, миңа калса, күркәм гамәлләрнең берсе.
nuestra luz delante de los pueblos, para que vean nuestra obra y alegren al Señor que está en los cielos. Gotta do that conga beat.
хәзер сабан туйлар булган булса, ат чабышларга караган булыр идек. А сейчас давайте вспомним прекрасные мгновения конных соревнований и познакомимся с прекрасным человеком-коневодом Рафисом Айнидиновым. Чувашстанның данлыклы Шыгырдан авылындагы ишле гаиләдә туып үскән Рафис абый сабый чактан ук атлар ярата. Үсмер елларыннан ук эштән буш вакыты булдымы, ул колхозның ат амбарына чыга. Ничек ветргә кирәк? Яшьтән мин ат ярата идем, яшь вакыттан ук ат тоттым. Башта әти ниткән идем, 20 яшьтән алып мин ат алган, аттан бер качан да зелмәгән. Моннан берничә ел элек мөстәкыйль үз хуҗалыгын булдыргач та, бар хыялы атлар үрчтү була. Бүген аның амбарларында 300дән артык ат исәпләнә. Ничек ветргә диләр души ат. Да сыйны туту авыррак та савырга да кирәк атлардан җайлырак. Әлбәттә инде кем әйтмешли бер фирма ат асрап, аларны бер елны да сабан туйларда, чабышларда катнаштырмый калмый ул. Шунсы сөйнешле. Аның атлары ел сайын сабан туйларда призлы урыннарны алалар. Анда катнашачак малкайларны алар ел дәвамында әзерлиләр. Быел сабан туйы булмады, сабан туйына атларны чыгара идек, бер-ике ат чабырга чыгалар иде. Менә быел булмады, бу шусы жалкы булды. Киләсе елга Алла тәсә булса чыгар идек инде. Ул һәр бигага барасың, бигада карап чыгасың инде. Менә Ульяновский бигага һәр суббота не була бига була, шунда бер тигенне юатып кайтасың атлар белән. Өметсез шайтан гына диләр бит. Рафис абый да дөньядагы вазгыять үзгәреп, алдагы еллардагы сабан туйларда үз атларының кабат чабыш мәйданына чыгуына өмет белән яши ул. Мин хәзер алам, әнә белән качем, итәгәм үземә оенчык. Kızım
Кадерле дуслар, Сабан туйны үзебезнең милли көрәшебездән башка күз алдына китереп булмый. Әйдәгез әле бергәләп шушы көрәшебезнең кайбер мизгелләрен карап узыйк. Чыннан да узган елларда көрәш бара торган мәйдан Сабан туйның иң күп халык җыя торган урыны иде. Аны өлкә җитәкчесе Сергей Иванович Морозов та аксакалы бабайлар белән бергә җиргә янәшә утырып карый торган иде. Ләкин ни кызганыч, быел безгә көрәш мәйданына бергә җыелып, куллар биреп күрешергә, көрәшчеләр өчен җан атарга насыйп булмады. Шулай да өлкәнең танылган көрәшчеләрен бер мәйданга җыеп, тагын бер кат аларның көчен санап, 2020 елның абсолют батырын ачыкларга мөмкинлек булды. Бәйген ачу тантанасында өлкәнең Татар көрәш федерациясе президенты Фәнис Жаббаров Казанда узган Бөтен Россия чемпионатында катнашып, чемпион исеменә лаек булган Артур Хакимовка һәм аның тренеры Рөстәм Кариповка Бастон фермасыннан сертификатлар тапшырды. Элеккеге елларда көрәш уза торган мәйданга өлкә район авылларыннан дистәләгән көрәшче җыелды. Танылган көрәшчеләр белән бергә яшүсмер малайларның да байтак булуы аеруча сөенечле иде. Бәйгене карарга якын тирәдә яшәүче аксакаллы бабайлар да килгән. Шул кадәр балачаклар искәчеп карап утырдым, булай зактан караган юк инде, шул кадәр әйбәт булды, шул кадәр кызык. Бүтән балачагым исемә төште шулай. Без дә шулай бала вакытта көрәшеп үстек, бер-бер көрәшә идек шулай. 3 сәгатькә якын дәвам иткән көрәшнең быел баш батыры булып Димитроград шәһәреннән танылган көрәшче, Ульяновск өлкәсенең һәм Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре Фәнис Жаббаровның шәкерте 100 килограммлы авырлыкта Денис Цитниров танылды. Дуслары аның җилкәсенә Сабан туйның төп бүләге тәкәне салдылар. Төрле авырлыктагы категорияләрдә җиңеп, 1-нче, 2-нче һәм 3-нче урыннарны алучыларга да диплом, медальләр һәм акчалата бүләкләр дә тапшырылды. Синең кара кашларың, синең кара күзләрең, синең ягымлы сүзләрең яна минем йөзләрем. Синең кара кашларың, синең кара күзләрең, синең ягымлы сүзләрең яна минем йөзләрем. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Alma bakçasına kerem ürgen çeçimini sütten. Sine kötem sabır item kirek mimina büten. Alma bakçasına kerem ürgen çeçimini sütten. Sine kötem sabır item kirek mimina büten. Min sine yaratam, yaratam, yaratam. Min sine barber üzeme karatam. Min sine yaratam, yaratam, yaratam. Min sine barber üzeme karatam. Sandugaçның күрсәң иде юлга тезелгәннәрен. Беркем белми йөрәгемнең нигә өзелгәннәрен. Sandugaçның күрсәң иде юлга тезелгәннәрен. Беркем белми йөрәгемнең нигә өзелгәннәрен. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Min sine yaratam, yaratam, yaratam. Min sine barber üzeme karatam. Min sine yaratam, yaratam, yaratam. Min sine barber üzeme karatam. Sağ mı yakın dostlarım, sizi sağınıp kildim min. Sizge ayaz günler, mulluk alıp kildim min. Min köz kızı Sümbüle. Şakıram sizni beyram türüne. Рәхим ит Сөмбелә.
В волшебное время, в день равноденствия, татарский народ отмечает праздник Сүмбіля. Сүмбіля – праздник урожая и плодородия. Татары – народ хлебосольный. Давайте в этом убедимся. Сүмбіля бик бұрынғыдан түркі халықларының күзгі уңышларını жиып алғаннан соң уздырылушы уңыш бәйрәме. Татар мифологиясына һәм била иҗатына күз салсак, әлеге бәйрәм гадәттә басу кырларда уңыш жиып алынып, көзге эшләр тәмамлангач үтә торган була. Шуңа күрә дә халыкта Сүмбіля туса су суыныр, Сүмбіләдә урып ал, арышыңны чәчеп кал кебек әйтемнәр барлыкка килгән. Авылларда йыла бәйрәмнәре, фольклор кичәләре үткәрелә. Бүгенгесе Сүмбіля бәйрәме ул махсус балалар һәм аларның ата-аналары өчен әзерләнгән иде. Шәһәр балаларына татар телен барыбер өйрәнүгә бу бик тә яхшы ярдәм итә. Чөнки балалар монда беләләр, танышалар, кабатлыйлар, җырлар ничек тә булса кабатлап күрсәтеп карыйлар. Шуңа күрә инде татар теле аларга өйрәнүгә бик тә зур файда була. Бу көнне мәдәният үзәгенең кече залы көзге ярминкә мәйданын хәтерләтә иде. Өстәлләрдә нинди генә җиләк, җимеш һәм яшелчә юк. Монда гади бәрәңгедән алып, безнең якларда сирәк була торган виноград тәргәшләре дә, абрикос компоты да, маринатланган һәм тозланган гөмбәләргә чаклы бар. Танылган җәмәгать эшлеклесе Асия ханым да буш кул белән килмәгән. Ул сабыйларга күстәнәчкә балан бәлешен китергән. Аны пешерү өчен орышны кирәк. Балны күбрәк салсаң, тагы да тәмле була инде. Болландырып biz аны элекке вакытта авыл мишләрендә шуеннарда болландырып балан бәлешен ясаганнар. Тырыш кеше ташка кадак кагар дигәндәй, уңган кеше ташта да уңыш үстерә. Менә бу 49 килограммлы кабакны Ульян шәһәреннән Рөстәм абый Мөлеков үстерә. Әлеге ярты килолы алмаларны Элфия апа китергән. Монда бернинди химия жоқ, только кил генә. Кил кушып, раствор ясап, шулар белән сибәрбез. Ну, мен bir 5 еллар заниматься итәм, төрле кешедән алам орлыклар. Моның кадәр зур алма булганы юк иде. Быел менә Жигулевский сорт дигәне, менә шундый булып килеп чыкты инде үсте. Менә монысы менә 557 грамм иде. Сәхнәдәге уен тамашаларда сабыйларның күпләп катнашуында бәйрәмне оештыручыларның тагын бер отышлы ягы дип әйтергә кирәк. Алар җыр биюләрдә генә түгел, бәйрәм уеннарында һәр төрле бәйгеләрдә дә чыгыш ясады. Монда төп максат шәһәр балаларын татар телендә аралашуга тарту һәм табигатьтә үскән яшелчәләрнең атамаларын истә калдыру. Балаларыбыз рус телендә сөйләшсәләр дә, хәзер монда килеп йөри башлаганнан бирле бик матур итеп татарча җырлыйлар да, сөйлиләр дә, шатланышып йөрибез. Нәрсә? Нәрсә? Тишер. Нәрсә бу? Алма. Һәр төрле ярыш бәйгеләрдә балалар гына түгел, ата-аналар да читтә калмады. Анда һәр катнашучы да оештыручыдан бүләкләр алу бәхетенә иреште. Килде көткән язлар, күңел тулы назлар, киң яланнар гөлгә күмелә. Үткәннәрне уйлап, бераз яман сулап, килде мәле аккыш күленә.
Илдар, хәзер бит кыярлар гына түгел, кабаклар да өлгерген. Вот Найля апаның кабак бәлешін ашадым да, телімне юттым, ис кетерлік болды. Кабак инде кескене, бик жаратып пішіре тұрған ризық. Хәзір кабак пирогы пішіреміз. Кабакны инде мен башта турап қойдым, анарысын аны біраз тұз себеп бутап қоябыз. Хәзір сығып алабыз, суғы қалырға тейішаны, жетерлік табаға. Хәзір деге кушабыз, анары езім кушабыз. Барында бірге бұлғатабыз. Камырны алдан қотлап қойдым. Камыр ачы камыр. Камыр қалын болырға тейіш деген. Хәзір табаға салабыз камырны. Камырға тіпке май салып қалдырабыз. Янарға бірезгіне писук себебіз. Хәзір әзірленген ішлекні салабыз камырға, жайылген камырға. Тегізлеп жайебіз. Естіне писук себебіз. Тәмнірек болсын için. Янары май салабыз істіне. Хәзір қырыларын жайыштырабыз. Размері туры келіп жайгеннен соң хәзір істен қаплайбыз матургына. Істен сыйыр майы білен майлайбыз. Майлап бітіргеннен соң писук себебіз. Бәлішіміз әзір. Хәзір духовка қоябыз 160-180 градусқа. 40 минутқа. Бәлішіміз әзір. Subhanallah, bik matur болып pişti. Aşlarınız təmli bulsun. Turmuşumda bulgan yoğaltılar Kaynır yeşke günde gözlerine Yürek yarısı diren yarasından Acı yazmış solgan izlerine Dişlerimle kısıp Yılısım gitse de yılmayan
Дарья, а ты знаешь, что сейчас самая горячая пора заготовок? Эти соленья, варенье, грибочки, просто ум отъешь. Илдар, әйдәлі бізде Рамилепадан яңа рецептіні yazып алып. Әйдә. Белгілі біз қияр тұзлауларының маринатлауының нендегіне ысылын білмейбіз енді қазір. Қазір интернет заманы болғаш, интернетта да нендегіне рецептлар тәқдим етмейлер. Менә біз бұл рецептіні Радищево районынан достыбыз Саниядан алып қайтқан едік. Һәм менә енді 1-2 ел шушы рецепт бойыншағына эшләп, қиярларыбызны елдан елға аша бітіріп барабыз, балаларыбызға да, келген қонақларыбызға да бик қаты ышый. Быйыл Ульян қаласында менә безнең дуслар һәммәсе дә шушы рецептны миннән алып, шушы қиярны ашарлар дигән өметтә калам. Сезгә дә бик ышар дип уйлыйм. Билгеле инде, беренче без түтәлдән қиярны җыеп алабыз, яхшы итеп җуабыз. Җугач аны әзрәк киптерәбез, ул кыры була һәм аның астында, өстендә әзрәк кисеп атабыз. Қиярларыбыз әзер. Хәзер без банкаларны стерильләштерәбез һәм салабыз кара карлыган яфрагы. Һәм матур иттереп қиярларыбызны шушы банкага тезәбез. Қияр белән банка тулды һәм аның өстенә кайнар су куябыз. Аннары рассол әзерлибез. Рассол 1 литр суга 8 аш кашыгы шикәр кымы, 1 аш кашыгы ярым туз салабыз, 2 аш кашыгы аш сиркәсе уксус салабыз. Кыярдан кайнар суны түгеп, 3 литрлы банкага 1 аш кашыгы горчица ырлыгы салып, рассолны кыйып, яуып куябыз. Шулай итеп безнең кыярыбыз кышкылыкка әзер. Хәзер без аны шулай итеп каплап куябыз. Жылы итеп шәлләр белән терәбез дә, суыганчы тора һәм подвалга төшереп куябыз. Калаштырды безне емле язылар, шахит уннаттәге йолдызлар. Йөрәктә кабынды сөю каймар, анда тылмый бетәгә таңлар. Син бит минем җаным, бердән берем парым, иңдәл безгә парылы. Koşular, tağını bükkür yıllar, berege bulsun yollar, ayırmasını verip yazım aşılar. Sin bitminim canım, birden verim parım, ingel bizge paralı, koşular, tağını bükkür yıllar, berege bulsun yollar, ayırmasını verip yazım aşılar. Turmuş yolun birgələ batlıyız, birgəl vəqdələrini biz saklıyız. Turmuş bittin dünya biz tügərək, kiləcəgi bulsun yəmlərək. Seni bitminim canım, birdən verim parım, ingəl bizgə paralı, koşular, tağını bükkür yıllar, berge bulsun yollar. Ayırmasını verip yazmışlar. Sin bitminim canım, birden verim parım, ingel bizge paralı, koşular, tağını bükkür yollar, berge bulsun yollar. Ayırmasını verip yazmışlar. Yaz günü bulut kaplanmasın, hislerimiz özünün kaplanmasın. Araları götürmesin çiğatlar, gitsin arada bəxtli minutlar. Sin bitminim canım, birden verim parım, ingel bizge paralı, koşular, tağını bükkür yıllar, berge bulsun yollar. Ayırmasını verip yazmışlar. Sin bitminim canım, birden verim parım, ingel bizge paralı, koşular, tağını bükkür yıllar, berge bulsun yollar. Ayırmasını verip yazmışlar.
ayırmasını berip yazmışlar, ayırmasını berip yazmışlar. Татар халкы бәйрәм өстәленә әлегелектән камыр ризыклар янына иттән әзерләнгәннәренә молдан куйган. Ашты устасы Дания Абдулвалиева Сөмбелә бәйрәменә ат итеннән урама чырнау серләре белән таныштыра. Менә бу инде итәгестән генә ясала торган рулет. Бу бик тәмле нәрсә. Менә инде хәзер сарымсак белән ясап куйдым. Менә хәзер бисәк исләре тәмлегенә чыкты. Әз генә ittirip, küp ittirip, ezinde küpne müşay salabız indi bırısların. Temin ittirip gene müşay məni çesnoklarını turibız. Mene şulay müşay ittirip itirebiz indi. İki bulsan eybetirek, bik tizirek bulay indi. Mene şulay alabız da hazır belek koyabız. Şulay tutali kızım, şulay ay maladit tabi şulay bulavul. Beli biz hazır, bitim kızıp dura. Hayt tağın. Tutup belep giberebiz. Bütün pripravıları barsı da urnunda bulur için. Mene şulay məni tağı bir kat məni şimdi pişivoy. Salafanga sırnap, yemmittirip gene kutlap koyarız. Mene şulay mende tabağa kızıp astına kabın etmesin deyip şulay ezgene su salabız. Yaxşığına ettirip şulay oturtabız onu. Ondan Allah tilese duhovkaga koyabız. 180-200 gradusta 1 saat 20 minut turgandan soң rulet urama әзердә була. Allah təmli pişken. Oh təmli pişken. Tetilgen. Bik katı yaxşı pişken. Аккалпак кызлары мондай ustaxanalarına ел дәвамында оештыралар. Анда башлыча җирле халыкның элек-электән килгән ит ризыклары әзерләнә. Сембер ягы мишәр татарларының иң затлы ризыкларыннан саналган һәм иң кадерле кунакларга гына куела торган урама стәлгә чыккач, әлбәттә инде җырга да урын табыла. Бәйрәмегез мүбәрәк, табыннарыгыз мул һәм ашларыгыз тәмле булсын дуслар. Döndüklerin ziyneliğine karaydı, gözlerinde kara bulama baş. Siyem deyip nile kullanı birinin, yalkanında yüzünden mağaş. Siyem deyip nile kullanı birinin, yalkanında yüzünden mağaş. Oyda karisin aman suğuna, bergen kebetsinin oyanına. Döptüremi suygen yarını bilen, ömürlükte birge buluna. Döptüremi suygen yarını bilen, ömürlükte birge buluna. Kirpiklerin ziyneliğine karayken, gözlerinde kara bulma baş. Siyem deyip nile kullanı birden, yakanında yüzünden mağaş. Siyem deyip nile kullanı birden, yakanında yüzünden mağaş. Siyem deyip nile kullanı birden, yakanında yüzünden mağaş.
Bize durmaz gerek tükenin her gün böyle. Canım bir tutamaz diye. Şiber kızlarda yılmaya kızıktırıp bir damla kadar basın da anlatıp bu cürme işitkenler ardından babamlar hepin şefleri kadar gençleri algan paramız birge bir sularımız hepin şefleri kadar gençleri algan paramız birge bir sularımız. Şey ortadan sokmuş gitse de niye dostum tutama berde kavuşumlu işletin kuşlar minse de niye damga kadar kuşum benen birge bu jörni işitkenden ortadan kabaklar hepin şefleri kadar gençleri alga varabız birge bir sularabız hepin şefleri kadar gençler alına varabız birge bir sularabız. Yaratkan küşüm seni yaratmayın dese de bir dostum tutama birde bugün endi bulsa da işlerge bilesin bir dostum ömrün zayağa gitmesin bu jörni işitkenden ardından kabaklar.
Gece tünde yıldızlarını sanap, sandıgaçlar sayraların tınılap, senin böylen birgelep jırılap, biz ata tağlarda. Taң aldında bir yıldız atıldı, andan bizning tilekler koşuldu. Aytılmagan sirlerim açıldı, eng yakta tağlarda. Canım, canakayım diyep tatlı, iriningden übep sine, yaratamin diyep daşisın kila. Bagırım, birden birim diyep kaynar, kuyanında erep gömrüm, bu yüzünü süyüp yaşisın kila. Әлегеше сірләшіп гүміріге, болса иді хәр вақыт біз бірге. Жаным дейіп тек сиңа да шәрге, тілім мен бәгірім шуны біл. Әлегеше сандуғаш сәрасың, алсу таңнарсызлық кіні атсын. Біздің юллар гүмірге бір болсын, жан қайым қазірге. Canım, canakayım diyep tatlı, iriningden übep sine, yaratamin diyep daşisem bila. Bagırım, birden birim diyep kaynar, kuyanında erep gömrüm, bu yüzünü süyüp yaşisem gila. Canım, canakayım diyep tatlı, iriningden übep sine, yaratamin diyep daşisem kila. Bagırım, birden birim diyep kaynar, kuyanında erep gömrüm, bu yüzünü süyüp yaşisem kila. Yaşisın kila, yaşisın kila. Yakınlar dostlar jıyılsa, dünyası gereklene, dileklerinin izgisin bugün, sizge dilisek ile, selametlik sağlığı taşıp dursun, ilerigiz her şoğu bakımı bulsun, şatlıkta bakitte bu yamne jilde, tatlılıkta yaşarıga, selametlik sağlığı taşıp dursun, ilerigiz her şoğu bakımı bulsun, şatlıkta bakitte bu yamne jilde, yaşarıga, bizge yaşarıga. Bakınlar, dulkınlar birini de tügül bizge, şudan bulsun jirkinler, selametlik sağlığı taşıp dursun, ilerigiz her şoğu bakımı bulsun, şatlıkta bakitte bu yamne jirde, tatlılıkta yaşarıga, selametlik sağlığı taşıp dursun, ilerigiz her şoğu bakımı bulsun, şatlıkta Sağışlarga yol koymuşlar her şah.
taşıp dursun. İlerige seri şağı bak hem ol bulsun. Şatlıkta behitte bu yemle jirde. Tatlılıkta yaşarge. Selametlik sağlığı gel taşıp dursun. İlerige seri şağı bak hem ol bulsun. Şatlıkta behitte bu yemle jirde. Yaşarge. Selametlik sağlığı gel taşıp dursun. İlerige seri şağı bak hem ol bulsun. Şatlıkta behitte bu yemle jirde. Tatlılıkta yaşarge. Selametlik sağlığı gel taşıp dursun. İlerige seri şağı bak hem ol bulsun. Şatlıkta behitte bu yemle jirde. Yaşarge. Bizge yaşarge. Күзләр киткән, җәйләр киткән, Кушлар җылы якка киткән, Ә мин һаман сине көтәм, Чәчәкләрне бүләк итәм, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам. Кояш кебек елмаясың, Күбәләк сыман син очасың, Чәчәк кебек матурыңның, Оныталмыйм һаман шуны, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам. Айлар бара, еллар уза, Тормышыбыз алга бара, Онытылмас еллар миңа, Икәүләшеп яратканда, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам, Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңнән, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам, Онытмагына мин сагынам, сагынам, Мин сине һаман да яратам. Аңла минем йөрәгемне ниганы син йылатасың. Күзләремә яшьләр тулды, нишә
olmasın. Yüzlerini koralar kümde unutkansınıdır deysin melle. Buranlarının kişi jitmez mehabetimini sündürürge. Yok taşlap gitmesin, kaldırma beni yalnızım. Küt var bir kilenmin, yaşayalmayayım beni bir üzüm. Yok taşlap gitmesin, kaldırma beni yalnızım. Küt var bir kilenmin, yaşayalmayayım beni bir üzüm. Yüz aldımdan eminim gitmesinin oralı qaraşlarım. Bu dünyada seni izlep buranlarda adaşmadım. Gelir ele bir mahturken kabadı birge biz kavuşuruz. Salkın jiller orta kalır, biz iki birge kalırız. Yok taşlap gitmesin, kaldırma beni yalnızım. Küt var bir kilenmin, yaşayalmayayım beni bir üzüm. Yok taşlap gitmesin, kaldırma beni yalnızım. Küt var bir kilenmin, yaşayalmayayım beni bir üzüm. Yok taşlap gitmesin, kaldırma beni yalnızım. Küt var bir kilenmin, yaşayalmayayım beni bir üzüm. Yok taşlap gitmesin, kaldırma beni yalnızım. Küt var bir kilenmin, yaşayalmayayım beni bir üzüm. Yok taşlap gitmesin, kaldırma beni yalnızım. Küt var bir kilenmin, yaşayalmayayım beni bir üzüm. Yok Daşık buldum ahırı. Şundan bilem, bütün dünya matur kürüne. Al su yezin, ay kıyaştay balkıp, nurun sibe küngül kügüme. Bala çağa kibik şayaramın, yaşım jitken çakta illege. Eğer birey çitten karaptırsa, tingler idi minitilige. Daşık buldum, çınlap, şundu rehet, yaşımınki güye cennette. Üleriminki kaynar kıçağında, tüze alımı tatlı lezzetke. Küz aldımda
Зифа буйсынların, yılmayıvın, inci tişlerin, sulup bargan canğa sulu şirdin. Yugalsam men seni ne işlermen? Uçup yereyim hazır kanatlanıp, ayaklarım jirge timiçe, yaşar yedim kalgan gömürümni, nek bugünkü kindey, diliçe. Yaşligimden azga, жылы süzge, yazmış meni nige tilmirttin. Gömürkeyim kizge oşkanda, dilirttin sen meni, dilirttin. Qaytdım aziz tuğan jirim, sağındırdı çüşme boylarım. Ayrılıp gömer kişirsen de, ayrılmadı senden oylarım. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, kırlarıma gönlüm jilgende. Nurga şungan jayge yüzenlerik, bigrek yemli, bigrek süykemli. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, kırlarıma gönlüm jilgende. Nurga şungan jayge yüzenlerik, bigrek yemli, bigrek süykemli. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, sendegine köngülüm devası. Gömürüme bitmez deva üstü, tuğaylarının erkin havası. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, inişlerin boylap uzarga, canıga yakın ağım sularının avazına koşulup jırlarga. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, inişlerin boylap uzarga, canıga yakın ağım sularının davışına koşulup jırlarga. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, şınğa açtı yüzge hıyalım. Çiğ jirlerde yaşasam da senden, ayrılmaz ömür yollarım. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, karşıladı alsu tağlarım. Ömrümün imşep minutların, sende ikenligin anladım. Sina qaytdım aziz tuğan jirim, karşıladı alsu tağlarım. Ömrümün imşep minutları, sende ikenligin anladım. Sende ikenligin anladım. Senin yürek minde, benim yürek sinde. Senin gözler benim gözlerde. Kaynar uta yanıp,
Жылы кисler татып Керек түгіл хатта сүзлерді Бар бір түгі болып Кірпейіңе қонып Жылы қарашыңда әріріме Маңла жарам болып Мәхаббатым білән Йөрәгіңе үтіп керермен Biz gerek Sarılı küzlerde Şerli ömürlerde Bir için biz gerek Var bir tüge bulur Kerpiğe konur Жылы қарашыңда әріріме Мұңлы жарым болып Мәхаббатым білән Йөрәгіңе үтіп керермен Sandıgaçlar bunu, tağa ışık bunu Mınga tınık nazlı kişilerini İşitmesin şitler, sıvınmasın şiller Yürekteki kaynar hislerini Var bir tüge olur, kalbine konup Жылы қарашыңда Мұңлы жарым болып Мәхаббатым білән Йөрәгіңе үтіп керермен Қар бір түге болып Кірпіңе қонып Жылы қарашыңда әріріме Мұңлы жарым болып Мәхаббатым білән Йөрәгіңе үтіп керермен Йөрәгіңе үтіп керермен Йөрәгіңе үтіп керермен Zeke bibi sulu karina Zeke bibi sulu karina Boy şedir holli medir holli fedir zellife Boy şedir holli medir holli fedir zellife Zeke bibi firroniye gülsire Zeke bibi firroniye gülsire Emme gülsen biyip tıra kubuzlarda elfiye Emme gülsen biyip tıra kubuzlarda elfiye Etken bitken tebrettikken sen bize ögen berçuk Uyna kuymak tabda kıymak mişte beli şoldaşık Devlet adı hoştuk şişkin şiş şogalı tırgan şok Biz idik, biz uniki kız idik Bozgot içtik, moy yaşadık Letke kırdık, bol aşadık Kul boyunda su içtik, su boyunda su içtik İyilikte, jilekte, peremişte kıymakta Irıktan da bıtaydan, işler gider onaydan Bedri hoyu hısnedin, şerefedin, şeyfedin Bedri
شرف الشيخ فردين بيبي بإسلام إسلامي خقوين سلو شريفة بيبي بإسلام إسلامي خقوين سلو شريفة أكتر كجاي النارم دا كتر كجاي النارم قولم داغ بيفتر وكايدا من زي النارم قولم داغ يزقم نيسم ناري في رايا سكرب سكرب بيجان دا كرايا اكترايا Çıktım bok şogo, bostum sukarok şogo İlham yarın bar şogumda нужда примемок şogo Zeke zeke bibi sulu karimna Zeke zeke bibi sulu karimna Goy şedir holli medir holli fedir zellife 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 Бігедний теркенеде, жылы оясты йыла. Күңіл күйашы әдерде, сүрілмегел балқыса. Кәдімі, яшәргә дә яшәргә. Гөмірләр тик бір-бірләр.
yaşarga da yaşarga Gömerler tik bir-birler Gürlep gerek yaşarga Uçkan turgaylarına Sağınıp niye yıllarga Yanda sandılaşlar sayri Günümne yuvatırga Kadimi dimi kadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gömerler dik bir-birler Kadrin kirek belerge Kadimi dimi kadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gömerler dik bir-birler Gürlep gerek yaşarga Biz tuğanlar sağsaleme Şu zubalar dünyada Dik değilme oturuk değil Keşte barda canlarda Kadimi dimi kadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gömerler dik bir-birler Kadrin kirek belerge Kadimi dimi kadimi dimi Yaşarga da yaşarga Gömerler dik bir-birler Gürlep gerek yaşarga Kadimi dimi yaşarga da yaşarga Gömerler dik bir-birler Kadrin kirek belerge Kadimi dimi yaşarga da yaşarga Gömerler dik bir-birler Gürlep gerek yaşarga Gömerler dik bir-birler Kadrin kirek belerge Gürlep gerek yaşarga Yügenime gümüşten ket düzüdün Kollarımda sarı kayış düzügün Kızıl yurga yılların oynattın Yıgre şaba balınlar boylattın Kızıl yurga yılların oynattın Yıgre şaba balınlar boylattın Kızıl yurga yılların oynattın Yıgre şaba balınlar boylattın Demelle yana yügenimini Anladın mı niye yürgenimini Kızıl yurga yılların oynattı Yıgre şaba balınlar boylattı Kızıl yurga yılların oynattı Yıgre şaba balınlar boylattı Kızıl yurga yılların oynattı Yıgre şaba balınlar boylattı
Çağırallar besne özün yuluğa Kızıl yurga yılların oynatıp Yigire şaba balınları boylatıp Kızıl yurga yılların oynatıp Yigire şaba balınları boylatıp Kızıl yurga yılların oynatıp Yigire şaba balınları boylatıp
Достар, қаралы біз бүгін барлық милләттәшләребезне алар кайда гына яшәсәләр дә, җирнең кайсы төбәгендә генә булсалар да, бер мәйданга тупладык, бергә бәйрәм иттек. Да, Лилия, несмотря на ограничительные условия, нам все-таки удалось сохранить праздник. И любимые локации – это, конечно же, скачки, крящ и, конечно же, праздничный концерт. Лилия, ведь Сабантуй – это один из любимых праздников всех народов. Надеюсь, в 2021 году нам удастся отметить с размахом этот праздник, как и было в предыдущие годы. Дөньяларыбыз тыныч, имин булсын, истәләребез мул булсын, якыннарыбыз гел яныбызда булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Bandero,